Сәлем кадерле дуслар, Шаян ТВ каналы Сәйлән проектын башлап җибәрде. Бу музыкаль телевизион тапшыру. Әлеге проект 1 ел элек башланып китте. Шул вакыт эчендә без 1000гә якын гариза кабул иттек. Икенче этапка безнең 16 бала узды. Узган тапшыруда без финалистларны сайлап ала башлаган идек инде. Бүген бу эшне дәвам итәчәкбез һәм иң төп сайлаучылар белән, жюри белән дә таныша башлыйбыз. Халкыбызның алтын тавышы Татарстанның халык артисткасы Зәйнәп Фәрхетдинова, исәнмесез? Без сезне күрергә бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Зәйнәп ханым, сезгә шундыйрак сорау, менә җырчы ул күп кырлы шәхес, һәм менә чын җырчы нинди булырга тиештер дип саныйсыз? Җырчы булырга кирәктер инде ул. Беренчедән, җавабыңа шундый. Әйтәм һәм инде тырышлык, әлбәттә. Эш сыйфатын әйтсәгез җитәдер дип уйлыйм. Минемчә, җырчы җырлый белергә тиеш. Иң мөһим сыйфат. Дөрес. Тагын нинди башка сыйфатлар бармы белмим. Сәхнә ул шундый нәрсә, анда чыгып алдап булмый. Анда син нинди күңелең нинди, шул ачылада бирелә инде. Менә шуңа күрә чыгасың икән, үзеңнең ихлас күңелеңне, үзеңнең яраткан һәм булдыралган үзеңнең эшеңне күрсәтә белергә кирәк. Беренчедән сәхнәгә минемчә тикмә генә чыгып басырга ярамый. Анда нәрсәдер булдыра белсәң генә чыгарга кирәк. Менә киләсе жюри әгъзасына күчәбез һәм ул инде татар музыкасында үз стилен булдырган һәм шул стильгә башкаларны гашыйк иткән яки тыңларга мәҗбүр иткән Илгиз Шәһрәзиев. Рәхмәт сиңа, Илгиз, килгәнең өчен. Сине шулай ук күрергә бик шатбыз. Менә беләсезме, кайбер җырчылар барлыкка килә дә аннары юкка чыга. Җырчы сәхнәдә озак торсын, озак еллар җырласын дисәң, нәрсәдә микән шуның сере? Минемчә, артист кеше, җырчы буламы ул, иҗат кешесе буламы, аның әйтергә сүзе булырга тиеш. Шул вакытта гына ул үзен бәлки сәхнәдә озак еллар тота алырга мөмкин. Әйтер сүзе булырга тиеш, яңалык булырга тиеш аның иҗатында. Рәхмәт бик зур. Менә үз стиле дигәннән, үз стиле булган Иван Остроумов, телевидение һәм радио алып баручысы, иң елмаючан егет. Иван, менә сиңа шундый гади генә сорау. Менә кайбер балалар, менә кичкенә дән җырлап йөргән балалар, алар бөтенесе дә үскәч җырчы булмый, монысы мәгълүм. Ләкин менә әгәр дә шуны белә торып, җырчы булмаячагын белә торып, аңа җыр белән шөгыльләнергә кирәкме балачактан? Яки гомумән аңа вакыт әрәм итергә дә кирәкме? Син бик дөрес әйттең, һәрбер кеше җырчы була алмый, әмма минемчә җыр белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки ул үз эшенә актерлык осталыгында, хореографияны ала да, шуңа күрә җыр белән шөгыльләнү кирәк, ул тормышта да кирәк булачак. Кем булачагын белмәсәң дә, сәхнәдә дә кирәк була, ул радиода да, телевидениедә дә кирәк. Шуңа күрә минем өчен җыр ул шундый бер зур дөнья, үз эшенә бик күп нәрсә сыйдырган дөнья. Бу шундый мәктәп инде, әйме? Бик зур мәктәп. Рәхмәт сезнең фикерләрегез, сезнең җавапларыгыз өчен. Сез инде беренче этапта сайлап алуда бик актив катнаштыгыз. Хәзер менә сезнең өметләрегез акланды микән? Беренче этапны карагач, һәм инде менә бу тапшыруга, менә хәзер чыгачак конкурсантларыбызга нинди өметләр баглыйсыз, нәрсә көтәсез? Каушамасыннар. Иң мөһиме. Каушамасыннар дөрес, һәм нотага ләгим әле, дөрес башкарым әле дип уйламасыннар, чөнки алар инде монда хәтта килгәннәр, алар җырлый беләләр, аларның тавышлары бар. Кешегә, аларны караучыларга, тыңлаучыларга кирәк хис, кирәк настроение, күңел халәтләре кирәк. Шуңа басым ясасалар, минемчә бик яхшы булачак. Менә мин сезгә моннан сокланып карап торам. Иван да, Илгиз дә Татарстанның халык артисткасыннан уздырып, сөйләргә тырышып, теләкләрен белдерәләр. Хәзер инде йомгаклап, йомгаклап Зәйнәп апа әйтергә тиеш. Йомгаклап үз сүзен Зәйнәп ханым, рәхим итегез.
бала чакта бик кошамыйсың инде ул. Әле бәлкем кайберләре кая килеп эләккәннәр билгелеп тә бетермәй торганнардыр. Бигрәк тә бу әкият дөньясына килеп баскан кебек, менә бу прожекторлар бөтенесе инде күзләрен белән теге сирпеп торган инҗе бөртекләре кебек ялтырап торалар. Шуңа күрә инде тагын бер батырчылык сорала алардан матур итеп җырларга. Жюри әгъзаларына аларның фикерләре өчен зур рәхмәт һәм өметләре акланыр дип ышанып калабыз. Әлбәттә, катнашучылар өчен җанатарларның көч биреп торуы бик тә мөһим. Әти, әнинең яки укытучының янәшәдә булуы аларга ышаныч бирә, көч бирә. Ләкин безнең проектның кагыйдәләре буенча алар әлеге студиядә була алмыйлар. Алар җанатарлар белмәсендә. Безнең Алиябез дә анда. Сәлам, Алия. Сәлам, дуслар! Сәлам, студия, сәлам, катнашучыларыбыз. Кәефләрегез ничек? Бик әйбәт! Чөнки Шаян ТВ каналында кәефгел шәп булырга тиеш. Бүген без катнашучыларыбыз белән танышуны дәвам итәбез. Сез әзерме? Димәк, башлыйбыз! Мөхтәрәм жюри, сез беренче тапшыруда бик зур эш башкардыгыз, гадел булдыгыз. Әлеге тапшыруда да шундый булып калырсыз дип ышанып калабыз. Сезгә сәйләннәр бирелә, сез инде аларны катнашучыларга тапшырырга тиеш буласыз. Иң күп сәйлән җыючы ул безнең проектыбызның җиңүчесе дип табылачак. Әйдәгез беренче катнашучы белән танышыйк. Ул Әминә Мортазина. Минем исемем Әминә. Мин Казаннан. Миңа 7 яшь. Кечкенә вакыттан бирле мин җырлыйм. Беренче тапкыр әни белән чыгышны ясадым филармониядә. Миңа анда 5 яшь иде. Минем яраткан җырларым әбекәем, урыслардан зацепила меня, хуторянка, твои глаза. Яраткан җырчыларым Салават Гүзәлем и Ратара. Әзгенем дулкынланам, сәхнәгә чыккач онытам. Миңа җиңел бирелә зажигательный җырлар. Минем хыялым София Ратара белән сәхнәдә җырларга. Минем киләчәктә стоматолог буласым килә. Бөтенесенә уңышлар телим. Балам дия безне кадерлә бүстерәсең. Эй матур синнән бекәем күзләр тия күрмәсен. Эй әбием мәдәкәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын амәң. Эй әбием мәдәкәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын амәң. Безнең нуры битсен, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әбекәем син булган өчен генә. Эй әбием әбекәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын өмәрең. Эй әбием әбекәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын өмәрең. Әминәнең әбисе монда, бире дә безнең белән. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын өмәрең. Эй әбием әбекәем кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын өмәрең. Сәламәтлек бирсен Ходай озын булсын өмәрең. Менә шундый матур гына бәләкәй генә кыздан шундый мәгънәле әбисе турында җыр.
Жюри берәр сүз әйтә башлаганнан, шуны да әйтергә кирәк. Әминә безнең тыш табибы булырга җыена, һәм инде бәлки күп еллардан соң сез аның урындыгына килеп тә утырырсыз, һәм инде шул вакытта ул үч алырга мөмкин. Шуңа без иң елмаючан егеттән башлыйбыз. Иван, рәхимет. Әминә, сиңа ничә яшь? 7. Менә шушы кече яшьтән инде җырчы юлын сайлагансың икән, димәк, син чын афәрин дип әйтәсем генә кала, чыгышың өчен бик зур рәхмәт, бик матур чыгыш ясадың, җырладың. Бары тик алкышлар гына сиңа. Менә әле ул без рәттән барабыз, Зәйнәп ханым. Әминә инде бу җырны инде бик оста итеп җырлый. Әле катлаулырак җырда алып җырласа мөмкин аңарга. Бик оста итеп башкарды. Инде матур да нәрсә әйтәсем килә, сәхнә өчен яралган кебек. Бөтен килбәте белән. Ярый, әгәр дә ул безнең киләсе этапка финалга уза икән, димәк ул вакытта авыррак, катлаулырак та җырлар сайлый аласың. Мәсәлән, Идел һәм башкасы. Бәлки Илгиз Шәһрәзиевнең җырын да сайларсың, әгәр дә ул рөхсәт итсә. Илгиз, рәхимет. Әминә, бик матур җырладың. Биюче кызларыңа шулай ук рәхмәт. Сезнең укытучыларыгызга, педагогларыгызга шулай ук рәхмәт әйтәсем килә. Номер бик күркәм күренде. Син үзең тагын нинди җырлар яратасың җырларга? Менә әби турында булды. Тагын нинди стильдә, бәлки нинди телдә? Кем турында тагын? Кем турында? Әнием, Әни. туган телем, Аларның бөтенсе туган белән бәйле. Туганнар турында, абыйлар, энеләр. Ярар, афәрин. Алса икенче турга үтә калсаң, без синдән тагын шундый җырлар көтеп калабыз. Ярый, рәхмәт. Әминә Мортазина, искиткеч чыгыш. Әминә, син булдырдың. Мин синең кулыңны тагын бер тапкыр менә шулай кысам, сул кулыңны, чөнки уңында микрофон. Анардан микрофонны тартып алу бик авыр. Чөнки ул бөтен җиргә кая барса да мин йолдыз дип йөри, һәм аны шулай кабул итәргә кирәк. Без сине шулай кабул иттек. Рәхмәт сиңа, бик зур Әминә. Алкышлар астында без сине җанатарлар бүлмәсенә затабыз, анда сине бик җылы кабул итерләр дип уйлыйм инде чыгыштан соң. Әминә, синең әбиең сине куанып тыңлап торды. Син бит безнең иң яшь катнашучыбыз. Сиңа үзеңә куркыныч булмадымы соң? Юк, куркмадым. Миңа бик ошады. Бик әйбәт, мин сиңа уңышлар телим. Әминә җырлады, хәзер кем җырлар икән? Карыйбыз. Катнашучыларыбыз берсеннән-берсе уздырырга тырыша. Хәзер буйсыны, тышкы кыяфәте белән күз явын алырлык Дилә Хамматова. Минем исемем Дилә, миңа 12 яшь, мин Казан шәһәреннән. Мин 4 яшемнән бабаем белән Ай былбылым җырлый башладым. Минем яраткан җырчым ул Әлфия Абзалова. Мин аннан үрнәк алам һәм аның репертуарыннан Саубуллашы җырын бик яратып җырлыйм. Минем аерым яраткан җырым юк, мин бөтен халыкара татар җырларын яратам. Алар минем күңелемә якын. Һәр чыгыш алдыннан мин дулкынланам, ләкин минем әти-әнием сәхнәгә чыгар алдыннан гелмәгәндер көч бирә һәм мин тынычланып җырлый башлыйм. Сәйлән бәйгесе турында мин Шаян ТВ сайтыннан белдем. Гализә җибәрдек һәм безне съемкаларга чакырдылар. Мин бүтән катнашучыларның чыгышларын карап чыктым. Барысы да көчле һәм миңа әйбәт конкурентлар. Мин үзем өчен җырлыйм беренче чираттан һәм халык өчен җырлыйм. Һәм әлбәттә мин алдагы тормышымны җыр белән бәйлисем килә. Куле карабыз ата, тырналар китуен, сагынып көтә ул, кабат яз җитүен, чылбырдай
Монда Дилә өчен бер төркем җырлата. Мин дә аларга кушылам. Дилә, искиткеч һәм жюри беләсезме, мин сездән һич кенә дә көнләшмим. Чөнки сезнең мондый балалар арасыннан иң-иңнәрен сайлап алу, белмим, ничек сайларсыз, ничек эшләрсез, ләкин Диләнең сезнең фикерегезне ишетәсе килә. Әйбәт җырладың. Җыр катлаулы. Беренчедән, син профессионаллар өчен дә авыр җырны сөйләгәнсең, аның сиңа инде ярдәм иткәндер үзеңнең вокал буенча дәресләр белән шөгыльләнә торган укытучың, әйме? Бу яхшы эш. Андый катлаулы әйберләрдән башласаң да, ул кешегә ярдәм генә итә үзеңне ачырга. Ансы әйбәт. Бик матур башладың нюансировкаларын башта. Барсы да яхшы. Дөрес башладың. Дөрес дәвам иттең, дөрес тәмамладың. Бераз гына дип сузганда, менә шул кайбер моментларында матур итеп, елмайып, аны җырлап бетергән булсаң, барсы да киләчәктә ул сиңа шулай эшләргә кирәк дип әйтеп кенә узуым. Матур булды. Әле бит кайбер җырчылар киресенчә катлаулы җырларны җырлыйлар, ә менә гадирәк җырларны җырлый алмыйлар. Андыйлары да бар. Безнең күп кенә катнашучыларыбыз, алар төрле инструментларда уйный, иҗат белән шөгыльләнә. Гомумән җыр белән генә шикләнеп калмый дип әйтә алабыз. Дилә, син нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Менә җырлаудан кала. Мин үзебезнең мәктәптәге театральный кружокка йөрим. Анда төрле рольләр уйныйм. Аннан соң скрипкада уйнарга яратам. Туктта, син скрипкада гына уйнарга яратмыйсың. Син күршеләрнең нервларында да уйнарга яратасың. Аңлаумыйча. Мин сине белдердем. Алай булса, киләчәктә аңарга менә скрипка белән бергә, әгәр дә монда скрипкада кушып җибәргән булсаң, бик матур булыр, тагы да ныграк ачылган булыр. Синең талантың бик яхшы. Җырлый скрипкада уйнап буламы? Була. Буламы? Бу җыр өчен бигрәк тә кирәк Үзең скрипкада да уйныйсың, үзең җырлыйсың да шул. Юк, кай вакыт кертеп кенә була скрипканың партияларын. Була. Менә допустим, менә шул вокал урынына дип җырладың бит. Ана шунда скрипка куйсаң, урына кереп кенә утыра бит инде, әйме?
безнең бу фикерләр тулы булды да, ләкин нәрсәдер истәп буламы? Нәрсәдер истәп буламы Илгиз әлеге фикерләргә? Шуны гына әстә алам, Дилә әзрәкне каушады. Кызганычка каршы каушама, ярамы? Менә син үзеңне менә каушырга кирәк сәхнә артында, менә пәрдә артында, име? Әйе. Каушыйсың син анда, әйе, бармакларың тешләп ашап бетерәсең. Ә менә сәхнәгә чыккач, синең булырга тиеш шундый тиң, всё. Син бит инде менә мин калган балаларга да әйтәм. Сез класста укытучыгыз белән инде эшләдегез. Нәрсә эшләргә икәнен беләсез. Менә шулай берне искә генә төшерсәгез, сезгә укытучыгыз барысын да дөрес әйтә дип ышанам мин, чөнки яхшы укытучыларыгыз сезнең. Шуңа күрә шуны гына искә төшерегез. Каушырга кирәкми. Без монда юк, беркем юк, бар сез, бар музыка булды. Дилә, синең дә шулаймы ул? Мәсәлән, сиңа каушама дип әйтәләр икән, киресенчә катырак каушый башлыйсың. Ансы була. Ансы була. Иван Остромов. Миңа өстәргә сүз калмады инде. Лидер әйттеләр, һәм син шул киңәшләреңне алга таба да кулланып, тагын да безгә матур чыгышлар бүләк итәрсең дип өметләнәбез. Тагын шундый авыр җырлар сайлаячаксыңмы яки җиңелрәкләренме соңрак? Әгәр үтсәң. Төрле жанрларда җырлап карашакмын, авырларын да сөйләшәкмен, җиңелләрен дә җырлап карашакмын. Әйе, яшь чакта бөтен нәрсәне кабып карарга кирәк диләр. Рәхмәт бик зур Диләгә алкышлар һәм инде Диләне озатабыз. Җанатарлар белмәсенә, анда сине көтеп торалар. Җылылык белән. Дилә, син бик матур җырладың. Дилә, Илгиз Шәһрәзиев өчен каушадым дидең. Син чыннан да каушадыңмы? Бераз куркыбрак киттем, чөнки мондый конкурсларда элек катнашкан юк иде, беренче тапкыр гына. Ләкин минемчә син бик матур җырладың. Ә менә сине икенче турга алсалар, син скрипка алып киләсеңме соң? Әйбәттә алып килергә уйлыйм. Ә без киләсе катнашучыга күчәбез. Татарларда шундый сүз бар. Булган егет яки булган кыз. Менә Җәмил Хәбибрахманов бөтен яктан да булган. Минем исемем Хәбибрахманов Җәмил. Миңа 10 яшь, мин Казанда яшим. Мин вокал белән 2нче сыйныфка барганда шөгыльләнә башладым. Минем бабай яхшы җырлый һәм гармунда уйный. Бәлки минем бабаемнан җыр сәләте миңа күчкәндер. Менә татар эстрадасында Ришат Тахватуллин бар. Аның җырлавы миңа бик ошый. Вокал дәресен Айсылу Айдаровна алып бара. Ул татар җырчысы. Бәлки Ришат Тахватуллин белән чагыштырганда үземнең укытучым яхшырак та җырлыйлар, белмим шулай. Кайбер кызлар һәм малайларны карадым. Нормаль җырлыйлар яхшы. Мин җырлыйм, чөнки миңа ул ошый һәм мин зурыска җырчы булып, артист булып, шуның белән акча эшлисем килә. Бедре таллар таң җиленнән тибрәлә талгын гына бер сандугай чизлеп эзләп моңнарын агылдыра шул гүзәл Бедре таллар, зифа таллар,
Менә шундый егет ул Җәмил. Һәм инде нәрсә генә дисәгез дә, ничек кенә тырышсагыз да, мин әлеге егеткә тел теш тидертергә рөхсәт итмәм, мөхтәрәм жюри. Сездән башларбыз. Кем? Әйдә, Иван. Җәмил, син сәхнәне яратасың. Ансы күренеп тора, сәхнә дә сине бик нык ярата. Син чын артист, шуны гына әйтеп каласым килә. Рәхмәт бик зур. Зәйнәп ханым сөйли башлаганчы, шуны да әйтеп китәм. Зәйнәп апа, гаепләмә аны, гаепләмә. Авыр аңа шуны аңла син. Рәхим итегез. Микрофоннан якынгарак койса, тагын да әйбәтрәк була. Аннан тагын да нирәк шанычлырак иттереп җырла. Бу җыр шуны таләп итә. Шуңа күрә куркмыйча гына җырла бетереп. Җәмил, син менә үзең ничек чыгыш ясадым дип уйлыйсың менә хәзерге вакытта? Менә 4-легәме, 5-легәме? Минемчә син 5-легә чыгыш ясадың. Менә үзеңнең фикерең нинди? Мин 4-легә җырлаганмындыр дип уйлыйм. Ягъни тагы да яхшырак җырлый аласың, әйме? Мин тагы да яхшырак җырлый аласыңдыр дип ышанам, ләкин монсы да бик әйбәт булды. Илгиз Шәһразиев. Җәмил, синең кыяфәтең бар, тавышың чынлап та синең чиста, менә яңгырап тора тавышың, әйме? Сиңа әзрәк кенә хис кирәк иде монда. Әзрәк кенә теге колдовать итәргә кирәк, беләсеңме? Артист буласың. Шуннан син шуны отып алсаң, үзеңә синнән дә яхшырак җырчы булмаячак Татарстанда. Афәрин Аның сиңа. бу эше өчен карагыз, бөтен кыяфәте бар, Әлбәттә. бөтен үс башы килгән дигәндәй. Кызлар җыгылып китәрлек шибәрлеге бар. Әйе. Әле ул өстәвенә Илгиз Шәһразиевка охшаган. Ул Илгиз андый балаларны бик ярата. Җәмил, әйдә, алар сиңа нинди нәрсәдер әйтергә тырыштылар, син дә һәрберсенә әйтә аласың. Мәсәлән, сез бүген кичә матуррак киенгән идегез дип, мин сезне урамда күргән идем. Мәсәлән, ник бүген безнең съемкага шулайрак килдегез дип, теләсә нәрсә әйтә аласың. Һәрбер жюрига яки аларның теләкләрен ишеттең. Рәхим ит әйдә. Рәхмәт, бөтенегезгә дә бик зур. Мин сез әйткән сүзләргә тыңлармын, сез әйткән сүзләрне. Булдырдың чын күңелдән, чын егетнең кулын кысам, һәм инде сине җанатарлар белмәсенә озатып калам. Рәхим ит. Рәхмәт. Җәмил, кайсы жюринең сүзләре синдә истә калды? Миңа Илгиз абыйның сүзләре истә калды, һәм Иван абыйның да сүзләре, бөтенесенең сүзләре истә калды минем. Аларның сүзләрен тыңлармын. Син алар белән килешәсеңме соң? Әйе, мин аларның сүзләренә бик килешәм. Ярый, мин сиңа уңышлар телим, без дәвам итәбез. Киләсе катнашучыбызны чит планетадан җир шарына төшкән Алиһә белән чагыштырырга мөмкин. Аның исеме дә галәм белән бәйле. Венера Фасыйхова. Минем исемем Венера. Мин Казан шәһәрендә яшим. Миңа 10 яшь. Беренче тапкыр мин 3 яшьтә балалы солянкада чыгыш ясадым әтием белән. Сәләтемне әтидән килгән дип уйлыйм. Яраткан җырым Ашхабад һәм
эзләдем бәгърем сине. Мин сәхнәгә чыккач, күзләремне ябам, сулыйм һәм үземә әйтәм. Монда бер нәрсәдә куркыныч юк. Үзең өчен җырла да кит. Сәйлән бәйгесе турында укытучым Гөлназ Талиповна әйтте. Катнашып карыйкмы? Сорады да катнашып карадык. Катнашучылар бик тә көчле. Анда минем дусларым да күп. Аларга уңышлар телим. Минем киләчәктә актриса буласым килә. Музыкадан тыш, тау чаңгысында яратам йөрергә. Җырлыйсым килә, шуңа күрә җырлыйм. Ямли язны кытлык зур бакчада, ок чәчәкләр аткан алмагач. Алмагачның нечкә будагында, кагна сайрый сандугач. Нәби сашы белән тыгыларның, инде сакалларын чиктә бул, бәйрәм кебек якты яз итәсен, чиксез сөеп тәбрик итә ул. Чүчү дейді басқан бұтағышын, тибрәп алған чағында. Таң қалдырғыш матур тавышлары, көңілірек яңғый тағында. Өзі кебек дәрті тыйғыларның, иннесі қыларын шектә бұл, бәйрәм кебек яқты яз итәсен, чиксез сөеп тәбрик итә ул. Өзі кебек дәрті тыйғыларның, иннесі қыларын шектә бұл, бәйрәм кебек яқты яз итәсен, чиксез сөеп тәбрик итә ул. Ямли язны кытлык зур бакчада, ок чәчәкләр аткан алмагач. Алмагачның нечкә будагында, кагна сайрый сандугач. Нәби сашы белән тыйгыларның, инде сакалларын чиктә бул, бәйрәм кебек якты яз итәсен, чиксез сөеп тәбрик итә ул. Нәби сашы белән тыйгыларның, инде сакалларын чиктә бул, бәйрәм кебек якты яз итәсен, чиксез сөеп тәбрик итә ул. Менә шундый уңай энергетика аңкып тора безнең Венерадан. Сез минем белән килешәсезме? Минемчә, җырчыда талант кына түгел, бәлки җыр осталыгына түгел, ә ниндидер уңай аура, уңай энергетика булырга тиештер. Венера, ул синдә бар, менә сизелә. Рәхмәт, бик зур. Белмим, жюри әгъзалары моны сизгән микән, юк микән, хәзер беләчәкбез. Илгиз Шахразиев. Чынлап та Рүзәл дөрес әйтәсең, Венерада бар сөйкемлелек, ул елмаеп тора, аңа карагач чынлап та ничектер балачага дөньясына чумасың, ул аны шушы җыр аша безгә күрсәтте, биеде, чынлап та безне үзе белән болыннарга, чәчәкләр арасына безне йөртте. Былай инде әзрәк кенә югарырак кебек түгелме сиңа бу җыр? Юкмы? Юк. Юкмы? Әзрәк дулкынладым шул. Әзрәк дулкынландың. Ну яра, ансы була. Былай бер нием дә юк. Без беләбез, дулкынланганда кешенең тавышы киресенчә югарырак була түгелме соң?
Яки Мин киресенчә кемдән ничек белмим. сез профессионаллар? Кемдә ничек? Кемнеңдер төше, Завышение кемнеңдер... була. Әйе. Дулкылаганда шулай. Завышать дип җибәрсәң, нотны дөрес җырламый торган Бездә алып баручыларда әйтәләр теге дулкынланудан яки тавыш китеп бара бит шулай. Әтәч тотасың дип әйтәләр теге. Сөйләшкәндә тавыш китеп бара бит. Юк, барысы да матур булды. Афәрин Рәхмәт, сиңа. бик зур. Рәхмәт, бик зур. Рәттән барабыз. Әйе. Настоящий сольный чыгыш булды бу. Бие, матур күлмәк белән, тиз иттереп, тиз җыр белән бөтен сәхнәне балкытып тордың. Венера. Әйе, бу теге югарырак түгелме дигәннән, бу җырның бер диапазон дигән әйберсе дә бар. Аста да җырлап бетерергә кирәк. Тагын өскә дә сикерергә кирәк. Шундый диапазонлы җыр сөйләгәнсең, һәм аны син матур итеп башкарырга тырышсың, каушамыйчы булмый әлбәттә. Һәм инде тагын һәрвакыт җырлап йөре, сикерә, шулай һәрвакыт җырлап йөре син аны. Урынына утырып бетсен, кайбер теге чыгып бетмәгән әйберләре. Рәхмәт. Менә биеп җырлавы авырмы, юкмы? Илгиз, сез биеп җырлаган кеше буларак ничек әйтә аласыз? Ул инде практикадан тора. Син инде үзеңне кайсы урында бием, кайсы урында ял итәргә өлгерәм, кайсы урында минем сулышым җитәр дип практикадан карыйсың инде. Беренче вакытта әлбәттә авыррак инде. Менә Венера шундый ябык кына булса да, күпме биеде, күпме җырлады. Теге мондый хәлләр булмады җырлап бетергәч. Андый гадәттә сәхнә артында җырчылар килеп керә дә һәм бөтенесе шулай биючеләр гадәттә. Венераның андый нәрсә булмады. Афәрин аңа. Иван Остроумовтан хәзер бер фикер ишетәбез. Аның да фикере мөһим. Венера, бик зур рәхмәт. Костюмыңда, күлмәгеңдә, хәрәкәтләреңдә бик урынлы булды. Тик бер шул киңәшем бар, аз гына сулыш белән тагын эшләргә кирәк. Булай, барысы да бик яхшы. Сәхнә сине ярата. Афәрин. Рәхмәт. Рәхмәт. Сәхнә сине ярата гына түгел, сине жюрилар ярата. Синең менә сиңа сүз әйттеләр. Син аларга нинди булса да, бәлки сорауларың бардыр, бәлки теләкләрең бардыр. Сез дә сәхнәгә чыкканда дулкынланасызмы? Яисә мин генә шулай калтыранаммы? Юк, син калтыранмыйсың. Син менә куллары бераз салкын. Куллары бераз, ләкин калтыранмый. Мин синең яныңда борчылма. Бер нәрсә дә булмаячак. Мин һәрвакыт дулкынланам. Һәрвакыт дулкынланасың. Әйе. Нишисең менә дулкынланганда? Су эчәм. Белмим, ашый башлыйм. Ничек ашый башлыйм, су эчәм. Һәр Текстны кабатлыйм. эфирдан соң беренче Әйе, килограмм һәр эфир алдыннан студия буйлап йөри дулкынланам мин. ашарга эзлисең. Әйе. Ярар. Бөтен акчасы ашауга китә. Ашарга Иванның. китә инде. Ул дулкынлану хисе бер кашан да бетмей ул. Артистның ул хисе һәрвакыт була, хәтта минем дә бар. Ничә еллар сәхнәдә булсам да, барыбер ул дулкынлану хисе бетмей ул. Булырга тиеш ул. Ул үзенә бер адреналин, ул өсти кешене тагын да матурак итеп эшеңне башкарырга этәргеч кенә бирә. Ярар, аңладым. Илгиз, бәлки сез каушамыйсыздыр, сез. Юк, мин дә каушыйм. Менә мин алдарак әйттем бугай, каушарга кирәк, ул дөрес. Ә менә инде син сәхнәгә барыбер чыгарга тиешсең. Син бурылып китә алмыйсың. Синең исемеңне инде атадылар, әйттеләр сәхнәдән. Шуңа күрә син барыбер үзеңне сәхнәгә чыгарып, каушауны артта онытып, искә төшерергә тиешсең. Ничек син моны кабатладың, класстамы, яисә үз бүлмәңдәме, залдамы җырладың син аны. Барысын да искә төшереп, шуны халыкка бирергә кирәк. Шул гына. Ярар, рәхмәт. Ничек син хәзер тынычландыңмы? Менә шундый кешеләр дә дулкынланалар икән. Беләсеңме, кемнәр тагын да катырак дулкынлана, синнән дә катырак дулкынлана? Ул безнең җанатарлар бүлмәсендә сине көтеп торучы туганнарың, якыннарың. Менә алар дулкынлана. Хәзер инде без сине җиңүче форматында, ролендә алар янына җибәрәбез. Рәхмәт сиңа, бик зур. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Озатып калабыз. Рәхмәт. Молодец. Рәхмәт. Венера, син бер җирдә бераз гына ялгыштың, ләкин минемчә син чын артист кебек үзеңне тоттың. Рәхмәт, бик зур. Кызым, һәрбер чыгыш ул синең җиңү синең өчен.
Чөнки менә шулай җырлый, чыгыш ясый, син үзеңә тагын да тәҗрибә туплыйсың. Каушау менә үзеңдә сорау бирдең, жюрилар да әйтте. Каушау чынлап та дулкынлану белән каушау төрле. Дулкынлану була һәр артистта, ләкин каушау булмасын өчен һаман да эшләргә, укырга. Киләсе катнашучыбыз шахмат уйнарга ярата. Шуңа ул үз гамәлләрен алдан ук уйлый. Бәлки бу проектта җиңүен дә беләдер. Катнашырга булган бит. Рамис Хакимов. Мин Нәмис. Мин Казан шәһәреннән, миңа 11 яшь. Мин 5 яшьтән җырлый башладым. Балалар бакчасында музыка укытучысы Венера Раскатовна булган иде. Ул минем талантымны күреп, ачып җибәрде. Мин төрле җырларны тыңларга яратам, татар җырлары, рус җырлары. Минем яраткан җырчыларның берсе Рәнис Хаббазов. Минем укытучым Гөлназ Талиповна миңа Сәйлән бәйгесендә катнашырга тәкъдим итте. Бүтән катнашучыларны карадым, бик көчле конкурентлар. Аларны җиңәр өчен миңа әле өйрәнергә. Җырчы тамашачының күңелен күрергә тиеш. Яңа уңыш зур бәхетләр теләп, озаталар сине эшеңә. Күңелеңдә туалый хисләр, җан рәхәте була кешегә. Бу дөньяның яме барыбызга, синең белән минем ишегә. Кеше булган кеше ямны җуеп, авыр сүзләр әйтмәс кешегә. Хезмәт белән мин горурлык табам эшемдә. Туган илдә гөл бакчадай җирдә, нинди рәхәт яшәү кешегә. Дуслар, бу малайның исемен истә калдырыгыз. Рамис Хакимов, без әле аны киләчәктә Алла теләсә бик күп мәртәбәләр ишетербез дип уйлыйм, чөнки ул шул хәтле матур җырлады һәм сокланып карап тордым. Әгәр дә мәсәлән мин аны үзен күрмичә генә кайдандыр яки кулакчыкта гына яки читтә генә тыңлап торсам, ниндидер зур инде шундый тәҗрибәле җырчы җырлый сыман тоелды. Сездегә дә шулай тоелган микән, юк микән? Иван, әйдәгез сезнең белән сөйләшеп алабыз. Рамис, сиңа бер соравым бар. Әлеге җырны кем сайларга ярдәм итте сиңа? Без һәрбер җырларны укытучы белән сайлыйбыз. Үзебез укытучы белән. Укытучы сиңа тәкъдим итә дә, син әйтәсең. Монсышый, монсышамый. Ия. Шулаймыни? Шундый йөз белән. Нинди йөз белән син әйтәсең? Монсышый.
Мысышамый. Киләчәк директор. Әйе, әйтәмеш, кыяфәтенә генә карагыз. Укытучыңа бик зур рәхмәт. Чыннан да бик мәгънәле җыр. Җиңел җырларның берсе түгел бу. Чыгышың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Миңа барысы да ошады. Рәхмәт. Менә син тагын нинди юнәлештәге җырларны яратасың? Җырларга Кайсы башкарырга. нинди Мәсәлән, син икенче турга үтә калсаң, мәсәлән, нинди жанрда җырлар идең? Үзеңне тагын кая күрәсең? Миндә бер җыр бар, ул күбрәк джаз ягында бугай. Шул җыр. Димәк, Мин- инде джаз стилен яратасың. Мин әлеге җыр башлангач та уйлап куйдым, хәзер джаз булачак. Анда джаз ноталары сизелде. Булды, әлбәттә, бу инде Әйе. ретро җыр. Мин беләм, Илгиз Шәһразиев җыр язганда, алар иҗат кешеләре гел икеләнәләр, нинди сүзне сайларга, нинди көйне сайларга, берничә вариантлары була икән. Рәмистән сорарга мөмкин һәм ул сезгә әйтәчәк. Ярар. Мысышый, Мысышамый. мысышамый. Ярар, Рәмисне Рәмискә калдыр. килермен икенче вакыт Ил- альбомны чыгарганда Рәмискә килермен. Бу җырда ике өлештән менә сүзләре белән җырлана торган өлеше бар һәм барында вокалист дип әйтәбез бит инде. Белән шулай ук тагын җырлана торган җырда шундук бәлкем теге нотага кереп утырырга түгелдер. Түгел. Дип менә шундый подъездлар белән кирип жүзеңә җиңеләйтебрәк җибәр һәм син бу җырны тагын да ныграк ачырсың. Молодец, бик ышанып башладың һәм шулай шул моментына тагын игътибар итеп укытучың белән бергәләп менә шулай башкарып карарсыз. Ярыймы? Подъезд белән менә шу өлешен, вокалист өлешен җырлап карарга кирәк дигән киңәшем бар. Рәхмәт. Шундый җегетләребез булган вакытта без, Рәмис синең кебек егетләр булган вакытта без бик горурланабыз һәм инде сиңа гел уңышлар гына теләп калабыз. Анда Рәхмәт. Алия да синең якын дусларың, туганнарың көтеп тора. Рәхмәт бик зур. Молодец. Синең чыгышың бик достойный булды, молодец. Рамис, син бик матур җырладың. Сиңа үзең ошадымы соң ничек син җырладың? Миңа үзем җырлаган бик ошады, прям рәхәт булып китте. Сиңа жюри кырыс булмадымы? Юк, миңа жюри кырыс булмады. Мин алар белән бик әйбәт сөйләштем. Рамис, мин синнән яңа җырлар көтеп калырмын. Ә без дәвам итәбез. Хәзер сәхнәбездә бәләкәй генә йолдызчык барлыкка киләчәк. Нәни генә булса да, аның нурлары һәммәгезгә барып җитәр дип уйлыйбыз. Җәмилә Асадуллина. Сәлам, минем исемем Җәмилә. Миңа 9 яшь. Мин Казан шәһәреннән 3 яшьтән җырлый башладым. Минем сәләтем әбиеннән килде. Яраткан җырым җиләк җыйганда. Мин созвездие йолдызлы конкурсында катнашкан идем. Шунда сәйлән конкурсы турында белдем. Сәхнәгә чыкканда мин һәр вакыт Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтәм. Миңа инглиз телендә җырлар бик ошый. Минем яраткан җырчы Кати Перри. Җырларга бик яратам, шуңа күрә җырлыйм. Миңа спорттан бик ошый акробатика һәм бию. Ey aldığında şeşe kotkan şiyeler Eytiresinle yazını kıtlap hak gülmekler kiyeler Eytiresinle yazını kıtlap hak gülmekler kiyeler Yazlar soyunu bakşalarını ak şeşkeller bizlesin Kız böyle ve sultanlarının şatlık olup bilesin Yazlar soyunu bakşalarını ak şeşkeller bizlesin Kız böyle ve sultanlarının şatlık olup bilesin Ak şeşkelle ak gülmege şiyege bir kileşe
Охшап би Җәмилә. Яздар сайын бакчаларда ак чәчкәләр бизәсен. Без беләбез солтаннарның шатлык алып киләсен. Яздар сайын бакчаларда ак чәчкәләр бизәсен. Без беләбез солтаннарның шатлык алып киләсен. Менә бит. Җәмилә минем өметләремне аклады. Мин аны Йылдызчык дип атадым һәм чыннан да шундый бәләкәй генә Йылдызчык булып чыкты ул безнең. Һәм шуны да әйтергә кирәк, Җәмилә гарәп теленнән матур, гүзәл дип тәрҗемә ителә һәм шуннан да шулай бугай. Жюри әгъзалары Зәйнәп ханым, нәрсә әйтә аласыз безнең Җәмиләбез турында? Җәмилә җиңел җыр сайламаган, авыр, өстәвенә матур итеп биеде һәм бик тиешенчә, как положено дип әйтик, татарча аңламый дидегез. Бик әйбәтеп, с достоинством башкардың. Афәрин, булдырдың. Бик яхшы. Бию дигәннән аның бию осталыгы бик югары дәрәҗәдә, ни өчен дигәндә, чөнки ул спортивно-бальный биюләр белән шөгыльләнә. Шулаймы? Ул шундый яшь булуына карамастан бик әйбәт бии. Дыханиесе да әйбәт, ул бит әле аны җырлап на одном дыхании җырлады, шулай дип әйтергә кирәк инде. Бер сулышта аның чыгышы. Җиңел карала, каравы рәхәт. Менә хәзер елмаеп та күрсәтсәз. Һәм Иван әйдә. Миңа калса, Җәмилә ул ниндер башка планетадан безгә килгән ниндер бер йылдызчык. Нигә ул? Шулай дип саныйсың? Без дә миңа калса Җәмиләдән бер-ике дәрес алырга тиешбез. Сәхнәдә үз-үзең ничек тотарга икән, ничек иркен буласын, без дә дәрес алырга тиешбез. Менә бер дә каушамады, тиешенчә җырлап, биеп, үз чыгышын матур итеп безгә күрсәтте. Җәмилә, синең костюмың өчен аерым рәхмәт сиңа. Бик оригинал, чынлап та шит планетадан ұшып келген бір зат кебек син. Матур башкардың, шын балаларша башкардың, җиңел, җыр авыр булды, ләкин син аны җиңел башкардың. Без бер дә сиңа авыр бугай дип уйламадык. Рәхмәт сиңа. Без сине әле көтеп калабыз, күрербез дип уйлыйбыз. Бир 5-не, бир үзеңнең менә бу кулыңны. Насында ярый. Микрофонны бирмиләр, ни өчен? Чөнки алар җырчылар. Менә истә калдырыгыз Җәмиләне, шундый матур безнең бөтен жюрилар әйтүенчә йылдызчыгыбыз, бәлки ул зур шундый якты йылдызга әйләнер. Җәмилә, без сине затып калабыз, рәхим итеп, көтеп калабыз җанатарлар бүлмәсендә. Зур рәхмәт. Һәм бик итәгатьле кыз. Җырладың, бик матур биедең. Синең шундый күлмәгең дә бик матур килер. Мин дә сине кочаклыйм әле. Оялчанлык татар кызларын бизи торган сыйфат. Тик кирәгендә кыю да булырга кирәк. Менә шул ике сыйфатны, оялчанлык һәм кыюлыкны үзендә җыйган Әдилә Файзрахманова. Минем исемем Әдилә, миңа 8 яшь. Мин Балташтан. Беренче тапкыр җырлаганда миңа 2 яшь иде. Минем әбиләремнең исеме Гөлзидә һәм Рәмзия. Алар да бик матур җырлый. Мин шуларга ошаган. Сандугач күгәрчен, веселая песенка. Бу җырларны миңа Фәридә Фәритовның минем укытучым өйрәтте. Минем төрле концертларда, конкурсларда катнашканым бар. Төрле җырлар җырлыйм. Иштән генә мин булдырам диям да, аннары дугаларны укып куям. Төрле кулдан әйберләр ясарга яратам. Мин әле үземнең үскәч кем буласын белмим. Гүзәл Розовага шырга телим. Ялтыгыз гөлбакча җиләге пешкән, җиләк арасында сайрый сандугач очып төшкән. Гөлбакчагыз бигрәк матур, карым сыкланып кына. Мин дә очып төшәр идем күбәләк булып кына. Гөлбакчагыз бигрәк матур, карым сыкланып кына. Мин дә очып төшәр идем күбәләк булып кына.
qana Yardığız gül bakşa kıymasa şilter şilter Bakşağızga kimdir gerir sizni baxtli iter Gül bakşağız bigrak matır qarım sıqlanıp qana Min da ışıp düşer idim kübelek olup qana Gül bakşağız bigrak matır qarım sıqlanıp qana Min da ışıp düşer idim kübelek olup qana Gül bakşağız bigrak matır qarım sıqlanıp qana Min da ışıp düşer idim kübelek olup qana Gül bakşağız bigrak matır qarım sıqlanıp qana Min da ışıp düşer idim kübelek olup qana Min da ışıp düşer idim kübelek olup qana Менә шундый алтын кызларыбыз безнең үсеп килә милләтебездә. Әдилә, Курагыз бер нәрсәсе дә, бер нинди курку әсәре дә юк. Оялу әсәре әзрәк бар. Сез нәрсәләр күрдегез микән әлеге чыгышта? Зәйнәп Фәрхетдинова. Шундый матур җырлагач нинди куркып тору инде. Әле матур итеп өстәвенә бийде дә. Бик матур, киләчәгең матур булсын. Матур җырлар сөйлә, сиңа ярдәм итсеннәр. Әдилә, сиңа Укучыларың, әниләрең. 8 яшь аңа. 8 яшь. Әйе. Ярый уңышлар сиңа. Әдилә, бик зур рәхмәт, син булачак йолдыз, анысы күренеп тора. Әмма минем бер киңәшем бар. Әмма бер киңәшем бар, ул сиңа түгел, барлык музыка укытучыларына, ул әлбәттә җырга гына түгел, җырның фонограммасына бик зур игътибар кирәк. Менә хәзер без фонограмманың югары сыйфатын кызганычка каршы ишетмәдек, әмма Әдиләгә ул берничек тә кагылмый. Әдиләнең чыгышы бик сыйфатлы, бик күркәм иде. Сиңа бик зур рәхмәт. Минемчә, Әдилә бик матур җырлады. Шулаймы, Илгиз әфәнде? Матур җырлады. Үзенең 8 яшенә репертуарда бик матур алынган. Күлмәге дә матур, калфагы да матур, кызлар да, афәрин кызларга ярдәм иттегез үзегезнең дус кызыгызга Әдиләгә. Шуңа күрә минем бер нинди каршы сүзем дә юк, афәрин генә. Киңәш сүзең бармы? Киңәш? Менә шундый киңәш булар иде Әдиләгә, яисә аларның аның укытучыларына яшенә туры китереп җырларны сайласыннар идем. Алга таба да. Бусында уңышлы. Һәм менә инде 10 яшьтә яисә 12 яшьтә бу җырны җырласа дөрес түгел. Менә шулай итеп үстерсәләр иде безнең Әдиләбезне һәм ул безнең алга таба да безне куандырыр иде безнең иҗаты белән. Рәхмәт бик зур жюри әгъзалары. Әдилә, синең менә яшең 8, әлеге санны булайга түгел, яткырып куеп, инде синең иҗади тормыш юлың шундый мәңгелек туктамас булсын иде, шундый теләктә калабыз. Рәхмәт сиңа шулай матур иттереп елмайганың өчен. Рәхмәт сиңа җырың өчен һәм кызлар, рәхмәт. Без инде ышанабыз, бу синең дусларың, бу синең якын сирдәшләрең дип әйтә алабыз, һәм инде алар сиңа бик тә ярдәм иттеләр. Рәхмәт сиңа бик зур, шулай матур иттереп елмаеп яша. Һәм инде сине җан атарлар бүлмәсендә көтәләр. Нигә син бер дә елмаймадың? Елмайдым мин. Син каушадыңдыр, әйе? Каушадыңдыр. Юк. Юк. Курктың. Юк. Абау. Тагын киләсеңме, Әдилә? Киләм. Молодец. Милләтебездә алтын кызлар булганда, алар янәшәсендә булган егетләр дә булырга тиеш. Шуларның берсе Камил Вәлиев. Минем исемем Валиев Камил. Мин Буа шәһәреннән һәм миңа 11 яшь. Мин 3 яшемнән җырлый башладым. Беренче тапкыр мин Фирза Рабый Мортазин юбилей кичәсендә туган тел җырын башкардым. Минемчә, минем сәләтем дәвәтидән килде, чөнки ул гармонда уйный, без аның белән бик күп җырлар өйрәндек. Минем кумирым Ришат Төхфәтуллин, чөнки
Аның тавышы миңа бик ошый. Şekilde yeşilden giyindi bulunar urmanlar hem kırılar. Hetvede yurganlı urmanın halını Hollanda zep-zenger şatırlar. Şavlatıp alınıp yangırı yanaşır. Jırlılar malaylar hem kızlar. Lagirdak kükregen küklerge ürlegen bu jırlar yürekte kalsınlar. Şeylerinin altanı uşaklar yalkını bir kızak sünmişe tırırlar. Tınlağız, şırlağız, lagirda yangırı bargılar. Şavlatıp alınıp yangırı yanaşır. Jırlılar, malaylar hem kızlar. Lagirda kükregen küklerge ürlegen bu jırlar yürekte kalsınlar. İnikten azimler песне веселей. Как же нам лагерь наш не любить? Дружно здесь мы живем, потому и поем эти дни никогда не забыть. Менә шундый Камил кебек алтын егетләребез бар әле ул бездә, һәм аларны эзләргә кирәк. Алар бар, Камил шундыйларның берсе. Һәм Камил, син молодец. Син булдырасың, син курыкмыйсың, һәм бу җырлаганыңда да сизелде. Менә жюри нәрсә әйтер микән? Нинди хисләре бар микән? Без хәзер беләчәкбез. Барсын да кабул ит. Әгәр теге бераз критика әйтсәләр дә син аны кабул ит. Хәзер син барсын да тыңларга тиеш, син барсын да ишетергә тиеш, исеңдә калырга тиеш. Чөнки әгәр берәр шундый сүз әйтәләр икән, аның өстендә эшләргә кирәк булачак. Бу профессионал кешеләр. Илгиз Шәһрәзиев. Камил, сиңа ничә яшь? Миңа 11 яшь. 11 яшь. Син бик молодец дип әйтегенде урысча әйтмешти. Миңа бик ошады. Синең тотышың, синең тавышы йөртүең, бик күп рәхмәт әйтәсем килә синең укытучыларыңа, укытучыларың сине күреп, дөрес якка сине юнәлтәләр, аларны тыңла. Һәм күренеп тора, үзеңдә дә бар синең кызыксыну шушы эшкә, чөнки күз ирешләрең, башыңны сикезеп җибәрүләрең, ничектер менә үзең тотышың, барысы да килгән. Мин сиңа уңышлар гына телим һәм зинһар өчен үзең өстендә үзең дә эшлә, югалып калма зинһар өчен. Син бик афәрин сиңа, яме, достым. Рәхмәт бик зур. Камилнең аның һәр вакытта да башында җыр уйный, менә хәзер дә ул шайкалып тора. Шулай була инде иҗат кешесе. Иҗат кешесе шундый инде ул. Камил, нинди җыр уйный син хәзер менә? Нинди җыр башында уйный синең? Бу җыр зәңгәр чатырлар дип. Һаман әле калда алаймын. Аптыратма инде баланы. Әле Алла теләсә беренче урыннарда, гран-приларда булыр. Булай дәвам итсәң, менә сиңа шундый киңәшләр бирүче менә Иван Остроумов бар әле безнең. Камилә, син кайлардан? Мин Буа шәһәреннән килдем. Буадан. Димәк, Буада патриотлы егетләр бар икәнен без хәзер инде беләбез. Бик зур рәхмәт сиңа, беләсең, менә шуны әйтәсем килә. Син миңа ни өчендер Муслим Магомаевны хәтерләттең. Бәлки тавышың беләндер, бәлки үзеңнең тотышың беләндер. Син миңа калса булачак Муслим Магомаев, әгәр дә син шушы ук юнәлештә эшләрсең. Менә шул киңәшем, эшлә, үз өстеңдә. Афәрин. Рәхмәт бик зур. Дөресен генә әйткәндә, Иван ул бик яшь күренә,
Хәтта Муслим Магомаевны да хәтерләрлек булгач, аннары аерым киңәшләр бирерсең, ничек шулай яшь булып калырга икән турында. Чыннан да шундый зур җырчыларга охшап китә ул. Һәм менә шундый зур җырчылар нинди якларын күрделәр микән, Зәйнәп ханым? Муслим Магомаевның җырлары навика дөрес, ул әле бер генә буынны түгел, бик күп меңләгән җырчыларны тәрбияләргә ярдәм итә торган тавыш, аның музыка материалы әлбәттә бик күп. Безнең татар җырчылары өчен дә, рус җырчылары өчен әлбәттә беренче чиратта ул инде искә алып үтүеңә әйтәм инде чынлап та безнең үзебезнең дә бик күп материаллар сакланган Илһам абыйларыбыз һәм әлбәттә андый зур җырчыларыбызның да репертуарларын карап, әлбәттә менә шушы инде синең дөрес юнәлештә куелган тавыш белән һәм инде үзеңне тотышың белән шушы үзеңнең репертуарыңны байытып, әлбәттә киләчәктә дә тагын җегетләрнең була торган бер мутация дигән әйбер бар имеш, шушы чорларны үтеп, әйбәт кенә сакланып, һәм инде призларга, менә бу бүләкләргә алданмыйча, үз өстеңдә эшләп, киләчәктә дә сине зур сәхнәдә күрергә язсын. Рәхмәт, бик зур. Ул булдырды һәм сиңа хәзер дөрес сүзләрне әйттеләр, әле тагын дөрес сүзләрен әйтерләр, җанатарлар белмәсендә. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт сиңа һәм инде без җылы хисләр белән калабыз сине затып. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, бик зур сезгә. Камил, бик матур җырладың. Жюриләр син Муслим Магомаевка охшаган диделәр. Син алар белән килешәсеңме? Әйе, ул минем яраткан җырчым. Чөнки мин аның җырларын да җырлыйм. Ярар, Камил, жюрида нәтиҗәләр көтәбез. Без сиңа уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Шаян ТВ-ны кара. Булырсың иң шәп бала. Инде хөрмәтле жюри, сез барлык катнашучыларны да тыңладыгыз. Менә шундый сәләтле балаларыбыз бар безнең милләтебездә. Ләкин менә сезнең фикерегезне дә беләсебез килә. Нинди хис-тойгылар кичердегез? Гомумән әлеге проект турында бер-ике сүз ишетсәк, безнең өчен бик мөһим булыр иде. Рәхмәт чакырганыгыз өчен, рәхмәт оештырганыгыз өчен. Әлбәттә, безнең милләтебезне саклап калыр өчен тел кирәк. Телне саклап калыр өчен шушындый сәхнәләр, аралашу, җыр, моң аша тәрбия кертергә кирәк. Менә мондый балаларыбыз, талантларыбыз үссеннәр, киләчәккә зур ышаныч адымнар белән атлап барсыннар. Без менә иң беренче җиңгән конкурсыбыз Сәйлән конкурсы Шаян ТВ-да дип алар исләрендә калдырсыннар. Һәм инде әлбәттә ул аларга шушы бүгенге бәйге зур тәргиш бирсен. Һәм анда жюрида Зәйнәп Фәрхетдинова, Илгиз Шәһрәзиев һәм ниндидер елмаучан малай бар иде дип исләрне алырлар, алар күп еллар үткәч, зур җырчы булгач. Һәм инде сезнең фикерләрегез, Иван Остромов. Бик зур рәхмәт Шаян ТВ каналына. Әлбәттә, Татарстаныбызда, Рәсәйбездә вокал бәйгеләре бик күп. Әмма Сәйлән тапшыру, Сәйлән фестивале, ул татар эстрадасын югары дәрәҗәгә күтәрә һәм татар телен, татар эстрадасын дөньяга таныта. Менә шуның өчен бик зур рәхмәт әлеге фестивальгә. Рәхмәт бик зур. Менә инде бөтен балаларны тыңлагач, нинди хисләр, кичерешләр калды, Илгиз? Әлбәттә, бик матур оештырылган. Беренчедән рәхмәт әйтәсем килә балаларның әтиләренә, әниләренә. Чөнки алар балалар өчен бик зур терәк. Укытучыларына бик зур рәхмәт. Шулай ук рәхмәтне әйтәсем килә шушы Шаян ТВ телеканалына, чөнки балалар өчен бу бик зур опыт дип әйтим, тәҗрибә. Һәм алга таба да үзләрен югалтып калмасыннар. Уңышлар аларга барсына да. Сезгә без вакыт бирәбез нәтиҗә ясар өчен.
дусларыбыз, безнең иң көтелгән, иң дулкынландыргыч минутларда килеп җитте. Хәзер жюри финалистлар исемлеген әйтәчәк. Хөрмәтле жюри, сезгә сүз, сезнең вердикт һәм сездән финалистлар исемнәре. Менә без фикерләштек бергәләп. Әйеме? Әйе, фикерләштек. Әлбәттә, авыр булды, Катлаулы булды. катлаулы булды. Балалар талантлы, бер сүзсез, бик матурлар, мөлаем сөйкемлеләр. Һәм шулар арасыннан инде менә хәзер аларның исем фамилияларын әйтәбез. Әйдәгез. Камил Валиев, Камилә Михайлова, Рәмис Хакимов, Дилә Хамматова, Миләүшә Закирова, Әминә Әхмәтҗанова, Венера Фасыйхова, Амелия Феофанова. Менә бу балалар хәзер рәхәтләнеп инде бәйрәм итә башлыйлар иде, ләкин аларга финалга әзерләнергә кирәк, җырлар ятларга кирәк, өйрәнергә кирәк, чыгыш уйларга кирәк. Инде ул эшләрен бүгеннән үк башлар дип ышанып калабыз. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле жюри әгъзалары. Безнең сайлап алу этаплары тәмам һәм шуны да әйтергә кирәк, алар җиңел булмады. Без финалистларыбызга уңышлар телибез. Сезнең белән сау булашабыз, ләкин күрешербез дип әйтәбез.